Исәнмесез, иптәшләр, сезгә килеп җиткәч тә, нигә дибез рәхәтләндереп ял итеп китмәскә, шәпләп дигәч, шәп булыр ул әйткән сүз ул аткан ук. Минем кебек лектор, бәлкем, тирә-якта юк. Гаилә турындагы законның кирәклеге турында лекциямне башлыйм. Кем ул ир? Ир, үзе яраткан хатын белән язылышып торучы җан иясе. Өйләнгәнгә кадәр ул җегет дип атала. Ир булу өчен өйләнү кирәк, гаилә булу кирәк. Әле ул гына җитми, шул гаиләне ашата алырлык рәтең дә булсын. Монысы бер. Икенчедән, хатыныңны кеше ирләренә карамаслык итеп кочарлык рәтең дә булсын. Шуңа күрә, әгәр дә берәр җегет, мин өйләнәм дип, ЗАГСка бер кыз ияртеп килсә, аңа шушы сорауларны бирергә кирәк, Хатыныңны ашата аласыңмы? Хатыныңның күңелен күрә аласыңмы? Әгәр дә инде өйләнергә дип килгән җегет, мин хатын эшләгәнне ашарга җыенам дисә, аны ЗАГСтан йомшак җиренә тибеп куып чыгарга кирәк. Ә инде хатыныңның күңелен күрә аласыңмы дигән сорауга, нәрсә соң ул күңел күрү дип сораса, бар энем, Кайтып әтиеңнән өйрәнеп кил, дип кайтарып җибәрергә кирәк. Гаугасыз, тыныч кына гел үбешеп, яратышып яшәгән гаиләләр юктыр, һәм дә ки ул була да алмый. Әгәр дә ир белән хатын шыпырт кына яшиләр икән, димәк, бу гаилә бик үк нормаль түгел. Хатын-кыз гомумән гаугасыз яши алмый. Кытакламаган тавык күкәй салмаган кебек. Чәкәләшеп ару да кирәк. Чәкәләшеп аласың да, ут чыга, икең дә кызып китәсең. Кызыган хутка хатын эләктереп аласың да, ул сиңа, Кит җүләр тәре, мин сине яратмыйм, дип, сиңа үзенең яратуын белдерә. Син дә аңа, Эй, миңгерәү, синнән башка миңа беркем дә кирәкми, дип, аның битеннән пәп итеп аласың. Шуннан икенче көнне хатының бөтен дөньяга, Минем ирдән дә шәп ир дөнья йөзкәйләрендә юк дип сөйли. Иптәшләр, ә нигә шушындый кыска гомеркәйләрдә талашып, сугышып, әрепләшеп яшибез? Гомеркәйләр болай да кыска бит, шуңа күрә кияү белән теща, килен белән кайнана, күрше белән күрше, ир белән хатын чөкердәшеп, бер-берсен яратып, матур сүзләр генә әйтешеп яшәсеннәр, иптәшләр! Иптәш булмаган иптәшләрне иптәш итик, иптәшләр, дип, мин шушының белән лекциямне тәмамлыйм. Рәхмәт тыңлавыгызга.